Сугыш башланганда Флюра апага нибары 7 яшь була. Әтиләрен сугышка алып киткәндә өйдә 3 бала кала. Әниләренә бик авыр булса да, балалары хакына ничек тә түзәргә тырыша. Өчесен дә ачлыктан, ялангачлыктан саклап кала. Әтиләрен яңадан күрергә насыйп булмый Флюрәгә. Шул китүеннән башка әйләнеп кайтмый ул. Үле гәүдәсен дә алып кайтмадылар ичмасам ди Флюра апа. Аны үлгәч, шул дүртәү киткәннәр, дүртнең өчесе шунда нигә урманга күмгәннәр. Кадып инде. Кая куйык аларны диде. Апаем диде миңа алар инде. Бүре апаем, без аны күмдек диделәр. Күмгәч, без ике атланда китмәдек. Аюлар акыра кадып ашап калдылар. Әтиеңә диде. Әткәйнең аягына ябышып, син китсәң нишләрмен мин Исмәгыйль дип елаганын әнинең бүген дә оныта алмыйм. Йөрәкләрне ярып әйткән шул сүзләре гомер буе колагымда яңгырады. Әти сүзен әйтергә тилмереп үстем ди Флюра апа. Бүгенге дә исемдә. Ап китәләр шулай итеп. Шул килеш фирманы тараттылар. Фирманы тараткачтан әнкәй 3 бала белән авылга кайтты. Кая керергә белмибез. Мин апайларны ошатырга хәер сорашырга чыгып киттем. Артык менә шушы теге урамда инде безнең. Шунда хәер сорашырга чыгып киттем. Хәер сорашып кайтам. Апайларны ошатырга. Әнкәй инде безнең хәер сорашып кайткачтан балалар. Апагыз инде интегеп тә хәер сорашып кайтты. Аңа бер-ике вак белән генә артыграк салыйм әле дип, миңа артыгын сала торганнар иде. Флюра апа кечкенәдән хезмәттә була. Кулының эштән бушап торганы булмагач, бүген дә гел хәрәкәттә, аяк өсте ул. 90 яшь димәссең дә үзенә. Улы Илсур белән килене Наташ тәрбиясендә бәхетле гомер кичерүче райондашыбыз һәр көнгә шөкрана кылып яши. Минем әни инде ул шундый изге кеше, безнең өчен генә түгел, башка кешеләргә дә ярдәм итә ул дигәндәй. Безнең инде ул бердән-беребез әле тагы исән-имин торсын әле, шунда яшәсен әле. Минем инде аңа рәхмәтләрем күп, ул мине күп авырлыкларда да ярдәм итте. Хәзер инде без бу тормышта канәгать булып кына яшибез. Мин бу нигезгә 17 еллык килен булып төштем. Әни миңа үз әнием кебек булды. Һәр вакыт бүлештек, сөйләштек, бөтенләй берне минем кызымны үстерде. Без эштә булганда кызымны карады. Һаман да карый, безне дә карый. Эштән кайтуга чәй куелган. Урыннарында җәеп куя. Теге соң кайталар, алҗап кайталар дип. Ошагында капканда ачып Капканда ачып куя. Колхозда гомер буе сыер сауган, дуңгызлар караган Флюра апа. Үзешчән сәнгатьне үз итеп яшь чакта да, өлкәнәйгәч тә бер генә чарадан да читтә калмый ул. Оста биюче, җырчы, юморга бай сүз остасы буларак беләләр аны. Булачак тормыш иптәше Флюрәне клубтан кайтканда урлап китә. Тормышында бик күп авырлыклар күрсә дә сынмаган, сыгылмаган, язмыш сынауларын сабыр гына кичергән Флюра Сөләйманова да яшьләр көнләшерлек үҗәтлек тә, җитезлек тә бар. 100 яшь тә аз булыр әле аңа. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.